Башкорт телендә эшлекле һөйләшү албарга теләүчеләр өчен кулланмасакта. Проект Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды ярдәмендә тормышка ашырылды. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкорт телен һаклау һәм үстерү фондының фән буенча белгесе Рита Акбулатова. Рита Тимирхановна, һаумыгыз. Шулай итеп, эшлекле башкорт теле кулланмаһы сыкты. Кемдер уны куллана ала? Аллаға шүкір, бұна 2019-2020 елдарға Башқұртстан башлығы Ради Фәритов оланың гранты бойынша Башқұртстанда гражданлық емгиятын үстеруге бағышланған бұл грантыны. Шының бойынша біз тиз арала тивейтегінде ішлеп, ұшы 2 өліштен тұрған әсбапты сығардық. Демек, бұл 2 өліштен тұра? Әйе. Бірінші өлішінде, һәм екінші өлішінде неме екметкеген яқылса? Бұның бірінші өліші ол оқу әсбабы. Бұнда енді ол 2 өліштен тұра өдеуік. Бұның бірінші өлішінде теоретик өліші деп айтырға керек. Сүнкі біздің, мәселен, студенттар да, Башқұрт филология факультетінен тыш студенттар да башқұрт тілін үйренілер бетінде. Һәм оларға ол ішлеклі форматтағы башқұрт тілі бигрәк танып керек. Шуға күрә біз ошындай студенттарды оқыту үшін, олардың дәрістерінде қолану үшін ошындай оқу әсбабы, теоретик негіздерін ең алды бердік. Шынан онда мәдәниет, тілмәр мәдәниеті турасында біраз хүз алып барыла, һәм икенче өлеше ол біздің ішекле башқұрт тілі бойынша хүзлік. Хүзліктің авторы Нурия Ишмухаметовна Асадулина. Һәм икенче өлеше ол біздің іш қағыздары үлгілері. Ошындай форматта сақты ол. Эш қағыды үлгілері ең кәрәк һәр чиновниктың, һәр журналисттың, һәр оқытусының өстел китабы бұларға тейіштер деп ойлаймыз. Шуға көрә біз оны айырым сығардық, зор ихтибар бүлдік шулай оқ. Ол китап біздің айтып кетерге кәрәк 2006 елда Фидес Гамедин қызы Хисамиддинова етәкселегендә сыққан эш қағыды үлгілерінің яңыртылып һәм эшкәртіліп басылған бұл яңы басмаһы деп әйтергә кәрәк. Шул 2 өлештән торган авторлары кем бұл эштең? Безнең авторлары Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды исеменнән мин беренче өлешендә һәм икенче өлешендә безнең Газизова Фәнзилә Фәнил кызы. Һәм әлбәттә безнең төп авторлар ул Фирдәүс Гамединова, Хисамиддинова, БДУ-нан коллегаларыбыз Гөлфир Арифовна Абдуллина һәм Гүлназ Зауратовна Валиева. Һәм шулай ук икенче бына эш кагыды өлгеләренең ул 2006 елда кемдер автор коллективында булган, улар бөтәһле калды. Һәм шуны аңлаклап үтәйек әле, рәсми башкорт теленә нимә хас? Ул безнең көндәлек тормыштагы телдән нимә һәмән аерыла? Біз аралашқанда ғыммен башқұрт тілін бик яқшы білген хымақбыз өйтінді. Хүләшәбіз, хинде мен туғандарыбыз менен аралашабыз, коллегаларыбыз мен аралашабыз. Әмі шындай ішлеклі рәсми шындай сфераға көсіп кетәк, біз нешләптір юғалып қалабыз. Шынан хүләй башлайды. Бұна ішкі орнашырға бұлғайым заявление адырға бардым, фәләнтіген тип терминдар менен ең зор қиынлық біздің. Ғыммен кең аралашуда қоланған хүздер менен біздің қиынлық жоқ терминдарда. Рәсми тел ол терминдарға бәйле. Шуға көрә бізде ошы оқу әсбаптарында олар бірінші сиратта біз терминдарға олардың тәржімәһенә ихтибар еттік. Һәм икенче яқтан ол әлбәттә рәсми текст төзелеше. Шулай ук һөйләмдәр нисек дөрес төзелергә тиеш. Мәсәлән, белешмә язганда, я бурыснама язганда без нисек мөрәҗәгать итәргә тиеш. Без ошо форматты әлбәттә күз уңынан ысқындырырга ярамай. Рәсми һөйләш башкорт теле һәм рәсми язма башкорт теле улар аерыламы бер нисек? Чөнки без беләбез, һөйләштә барыбер нисектер иркенлек бар, ниндидер профессионализмдар китә, ниндидер һүзләр шул рус телендә китә. Рәсми телдең, рәсми язма теленең аермаһы бармы? Рәсми язма тел ул һәрбер бына эш кагыды үлгеләрен әгәр алып карасагыз, анда һәр документтың үзенең клишеһе бар. Ягъни, мәсәлән, без гариза язган форматта буйрыкты эшләй алмайбыз. Һәр эш кагыды mutlak o'zining formatında, o'zining klishehinde oltırırga teyiş.
Сынапта гариза язырга мәктәптә һәркемде өйрәтәләр. Шулай башкорт теле дәресендә лә һәм рус теле дәресендә рус телендә, башкорт теле дәресендә башкорт телендә. Әмма ул күптән онытылган. Димәк, бuna тап ошо кулланма менән без бүген гаризанан башлап барлык булган рәсми документларда тутыра алабыз. Шулай бит инде. Һәм тагыла һуңгы сырда хөкүмәт утырышында ла, райондарда, район совет утырышларында ла эшлекле башкорт телендә йыелыштар, ултырту алып бару тәҗрибәһе күзәтелә һәм ул елдан-ел әземләшә. Шулай бит инде. Димәк, бу әсбаптарны уларга да мөмкин кулланырга. Шулай бит инде. Әле студентлар өчен кирәк динегез. Әлбәттә, без студентлар өчен дип әйтеп киттем, чөнки безнең беренче өлешендә теоретик нигезләре бирелә. Мәсәлән, ул практикала кулланган кеше өчен бәлки иң беренче кирәк әйбер түгелдер дип әйтеп инде. Шуңа күрә без әлбәттә бу китаплар һәр районга ибәрелә. Без бүлдек һәр райондың хакимиятләрендә бу китаплар була. Шуңа күрә ундагы бөтә эш кагызлары гомумән башкорт телендә лә параллель рәвештә алып барыла. Башкорт теле дәүләт теле буларак, уның даирәһе киңәяргә тиеш. Шуңа күрә ул эшлекле кагызлар да башкорт телендә алып барылса бик һәйбәт булыр иде. Бұл әсбаптар туранан-тура юл күрһәтә. Бына ошылай эшләгез дип. Ягъни хәзер белмәйемгә халтада булмай. Булмай. Һәр районның үзенең шундай әсбабы булырга тиеш. Бунан тыш хокукый актларда ла башкорт телендә сыгару буенча ул проблемаларның бере булып тора. Ошо юнәлештә эшләйме фонд? Бына ундай хокукый актларда, документларда алып бару өчен әлбәттә белгечләр кирәк. Белгечләр бармы? Ошыға килгәндә инде безнең фондтың был беренче адымы булды бит инде. Тәүдә без актуаль икәнен был теманың бүгенге көндә көн кадагында икәнен белә инек. Әмма тотып кына барып, бына без һездә курслар асабыз, әйдәгез укыйык дип әйттердәй, безнең кул астында ошондый материал булманы. Шуңа күрә иң алда без китаплар сыгардык. Хәзер без рәхәтләнеп барып, үзебез курслар асып, ошо белгечләрне әзерләй алабыз. Шуңа күрә бына киләһе айдан башлап адымдардың бере димәк. Артабан димәк, ошо эшлекле башкорт телен индерү буенча эш алып барыласак, димәк, курслар буласак. Бул басма хезмәт әйттегез, Фирдәүс Хисаметдинованың күп еллык хезмәтенә таянып башкарылган динегез. Ниндәй яңа һүзләр индерелде? Гомумән тел ул тере организм битендә байып тора, көн һәйин яңа һүз индерелә. Ниндәй кызыклы яңа мисалдар китерә аласыз? Бу эшлекле кагызлар өлгеләрендә инде бик күп яңа һүзләр табырга мөмкин. Мәсәлән, безнең рәсми кагызларда приказ, распоряжение, һәм әйберләр кайберләре бөтәһле бер төрле тәрҗемә ителеп инде йөрүне. Без уларның һәрберенә мәсәлән буйрук, әмир, һәм карар дип күрһәтмә дип һәрберенең үзенең дөрес булган тәрҗемәһен бирергә тырышты. Синоним матуйгалар да димәк, уларның һәрберенең аңлатмаһы бар, аермаһы бар. Бunda бу эшләгәндә лә әлбәттә без тагын да әлеге Фирдәүс Хисаметдинованың тагын бер зур эшенә нык таяндык инде. Ул да булһа безнең башкорт телебезнең 10 томлык академик һүзлеге бар бит инде. Ул шунда бөтә һүзләрне лә дип әйтергә кирәк. Без кулланып өйрәнгән рус теленнән түгел, үзебезнең төрки сыганаклы һүзләрне биреп, бына бик зур шундый матур эш эшләнгән бит инде. Без шуны ла кулландык. Һәм шулай ук еш кына һуңгы вакытта уңышсыз тәрҗемәләргә лә шаһит булырга туры килә. Менә бу яһәттән шул ук журналистларга безгә мәсәлән нинди кулланмаларга мөрәҗәгать итәргә кәңәш итәрһегез? Без уңышсыз дип нисек дип әйтергә? Тураннан-тура калька. Шулай калька булуы мөмкин. Калька булуы мөмкин. Ул да безнең шул ук әсбаптарның булмауы буга тиклем, кулланмаларның булмауынан килә бит инде. Шуңа күрә бына һуңгы елларда сыккан ошо китапларда кулланһак, шул ук башкорт теленең академик һүзлеге ул бөтә төрки телләрдә юк бит. Ул безнең шул тиклем зур байлыгыбыз. Уны без көн һайын ул безнең шулай ук өстәл китабы булырга тиеш. Менә минең эш өстәлен караһагыз, бу ягында 5 том ята, бу ягында 5 том ята. Һәрбер һүзне шуннан карарга туры килә барыбер. Нисек кенә булмаган. Һүзлектәр мен нык эш итәргә кирәк ундай урында. Тел белгесе әгәр дә 10 томлык һүзлекнән куллана инде, куллана икән, димәк, безгә лә бу томлыкка мөрәҗәгать итәргә вакытта шулай бит инде. Тагыла фондның ниндәй кызыклы проектлары бар?
Біз ошо зур эшебезди әлеге көндә битен тамамлап торабыз. Тамамланык тиһәк тә, уның артабан әлбәттә баскычлары бар. Был безнең беренче карлауга, шуңа күрә ниндидер кытыршылыктар булырга мөмкин. Без әйтмәйбез, бу безнең идеаль шундый әсбап. Бөтәһле шуның буенча эшләһен дигән, ондай бүгенге көндә безнең андый хүҙебез юк. Әмма был таянып, ысынлап та бына ошондай без юл тәкъдим итәбез дигән, шундый юнәлеш бирәбез дигән безнең формат инде. Безнең хәзер ошо курслар башланырга тора, Алла бирһә, бер 3-4 урында булырдыр мөгаен, һәм бөтә районнарда ошо курсларда без оештырып ибәрергә уйлыйбыз. Унда оештырыр өчен әлбәттә тәүдә без белгечләрдә әзерләргә тиешбез бит инде. Һуңнан эшлекле башкорт телен кулланыр өчен башкорт телен әлбәттә белергә кирәк. Һәм белергә кирәк монда укучылар түгел, балалар түгел, зур аудитория, өлкән аудитория дип әйтергә кирәк. Һәм шулар өчен бүгенге көндә без яза башланык. Өлкән аудитория өчен башкорт теле грамматика, башкорт теле дигән проект тәкъдим итмәкчебез. Унда әлбәттә телдә грамматика өйрәнеп булмай, ултырала һүз дә юк. Был әмма грамматикалы безнең әсбаптарыбыз күп. Без онда кайдан гына алһак та грамматикалы башкорт телләрен бөтә ердә лә алып карап укый алабыз. Безнең проектыбыз ул ничектер фәлсәфәви яктан карап, телдең шундый фәлсәфәви төбенә төшенеп, шундыйрак бер эш башкарып грамматика булмакчы димәк. Эш башкарып сыкмакчы булабыз. Алла бирһә, нимә килеп сыгыр күрербез. Демәк, был үзенә күрә бөтен булган башкорт теле грамматика буенча язылган авторларның эшенә ниндидер йомгаклау, һәммәгарак караш буламы? Юк, улай йомгаклау дип әйтә алмыйбыз, чөнки фән эше туктамый, яңгыш китте моны. Шулга был безнең үзенчәлекле эш буласак дип әйтәйек инде. Көтеп калабыз һездән дә был эшегезне. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Был эшегездә һездә зур уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, башкорт телен һаклау һәм үстерү фондының фән буенча белгесе Рита Акбулатова белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.